Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Шәһәрдә ташландык биналар күп. Алар нинди куркынычлыклар тудыра? Эльвина Андрова ачыклады. Муса Жәлил исемендәге проспект яңартылды. Капиталь ремонттан соң нинди үзгәрешләр? Мәрьям Файрушина сюжетында. Чаллыда территорияларны чистарту һәм яшелләндерү буенча эшләр башлана. Яңа шәһәрдә Алмагач аллеясы барлыкка килде. Чаллыда бүгенге көне ташландык биналар шактый күп. Алар шәһәрдәшләребез бирек тә балалар өчен аеруча куркыныч тудыра. Андый объектларда янгын һәм фаҗига килеп чыгу очраклары да ихтимал. 59-нчы комплекста урнашкан ташландык җир асты паркингы шундый биналарның берсе. Урынга хәбәрчебез Эльвина Андрова чыкты. 59-нчы комплекстагы җир асты паркингы 2005 елда төзелгән. Машина кую урыны бәясе кыйммәт булганга күрә бирегә килүчеләр булмаган. Хәзерге вакытта бина буш тора. Аның ишендә ватылган шешәләр, яндырылган пластик савытлар, стеналарда төрле рәсем һәм язулар. Янәшәдәге йортларда торучылар яшүсмерләр бирегә еш килә дип әйтәләр. Ташландык бина белән балалар гына кызыксынмый. Биредә билгеле яшәүче урыны булмаган зутлар да килә. Пешерак, конечно, и пыяланы күп ваталар. Игел куркып торам, что балалар поранятся. Ну, олып айтырга кирәк, конечно, балачага уйнай. Ондай җирләр булырга тиеш түгел бит инде. Бесхозный участоклар дип атала бит инде алар. Ташландык бина берничектә сакланмый. Керү урыннарында ишекләр юк, тәрәзәләр җимерек. Биредә яшәүчеләр төрле җыелышларда һәм мэр белән очрашуларда берничә тапкыр бу объектны ябу турында сорап мөрәҗәгать иткәннәр. Ләкин үзгәрешләр һаман да юк. Куда мы только не обращались, кому мы только не писали. Коробченко нам, конечно, пообещал, что все входы и выходы они закроют. Это первое, что они могут на данный момент сделать, чтобы дети не лазили. Шәһәрдәшләр элекеге Арарат рестораны бинасында булган фаҗига монда да кабатланмасын дип, Чаллы хакимияте әлеге бинага игътибар итәр дип өметләнә. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Шәһәр мэры Наил Мәхдиев Чаллыдагы ташландык биналарны һәм төзелешләре озакка сузылган объектларны контрольгә алырга кушты. 26 сентябрьдә элекеге Арарат рестораны бинасында янгын чыгып, бер яшүсмер баланың гомере өзелде. Хәзерге вакытта әлеге фаҗига буенча тикшерү дәвам итә. Шәһәрдә ташландык хәлдә 60 объект бар. Наил Мәхдиев сүзләренчә, гамәлдә булмаган биналарга каршы көрәш ведомстволарга һәм милекчеләргә карамыйча алып барылырга тиеш. Аларга керү юлын ябарга кирәк дип нәтиҗә ясады мэр эшлекле Душанбе киңәшмәсендә. Имущество у нас ведь неприкосновенно, тем более частная собственность. Никто на нее и не покушался. Но в данном случае мы и попросили прокурора, соответствующие правоохранительные органы, самым принципиальным, жестким образом отреагировать на то, что происходит с нашими помещениями. Шәһәрнең төп юлларында майда башланган капиталь ремонт ахырына якынлаша, төзекләндерү барышында Тынычлык һәм Ярчалы проспектлары яңартылды. Чиратта Муса Жәлил проспекты. Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә. Төзекләндерүдән соң Муса Жәлил проспекты тулысынча үзгәрде дип сөйли шәһәрдәшләр. Мәдәният паркы тукталышындагы җәяүле кичүендә пандуслар урнаштырылган. Хәзер коляскалар белән дә өлкән шәһәрдәшләребез дә юлны уңайсызлыклар кичермичә чыга ала. Йөрүгә хәзер рәхәт, бөтенесе үзгәрде, юллар ремонт ясалган, яхшы. Икенче поликлиника тукталышында да шундый хәл, биредә пандуслар һәм уңайлы култыксалар. Во-первых, здесь больница, здесь старики ходят, инвалиды, поднимаются с колясками. Потом в парк вот ходят с колясками мамаши. Это очень хорошо вот сделали эти подступы. Башкаларны яңарткач, менә бик әйбәт булган бу. Күптән инде кирәге. Капиталь ремонт 98%-ка төгәлләнгән дип хәбәр итте безгә Трескомторстрой башлыгы урынбасары Андрей Филиппов. Тынычлык, Ярчалы һәм Муса Жәлил проспектларын ремонтлауга барлыгы миллиард сумнан артык акча тотылган. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Әгәр сезнең дә берәр проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
1 октябрда өлкөннер 10 күнлігі оңайынан Татарстанның пенсия фонды бүлігі бұшылай қойнар әлемте оша. Білгішлер өлкөн ештегі гражданарға пенсия белгілеу, индексациялау, яңадан есеплеу һәм төлеу бойынша сұрауларға жауап берешеклер. Стигесі 800 126-27 номер ертеңгі 10-нан күндізгі 4-ке қадар ішлейшек. Шоуда 1 октябрдан территорияларны чистарту һәм яшелләндерү буенча санитар-экологик айлығы башлана. Шәһәрдә инде 50 000 агач утыртылды. Әлмәт трактында 120 чыршы, Урман Аръягы проспекты буенча 50 юкә, 39-нчы мәктәп яны мәйданында 55 миләш агачлары үсә. 7-нче комплекста исә алмагач аллеясы барлыкка килде. Бу хакта тулырак алдагы материалыбызда. Октябрның 60 еллыгы бульварын 100-ге якын алмагач бизи. Бу аллея хатын кызларга багышланган 7-нче комплекс җирле үзләре рәисе Дөрья Ризатдинова. Без бүген хатын кызларга һәйкәл куябыз. Хатын кызлар аллеясы ясыйбыз. И бу аллея шәһәрдә беренче аллея булачак. Әмма мәхәббәт аллеясы буларак ул очередной аллея. Менә тагын бер аллея мәхәббәт аллеясы булачак дип уйлыйбыз инде. Бирдә башка җирле үзләре рәисләре 7-нче комплекста яшәүчеләр дә бар. Барысы да алмагачлар утыртырга килгәннәр. Бүген шушында килдем бәйрәмгә. Алмагачлар утыртабыз бүген. Шушындай зур бәйрәм. Ул бик нык безне ныгыта. Халыкны оештыра. Һәм бик зур рәхмәт Дурия Вагизовнага шундый матур итеп оештырганы өчен. Без шушы бульварны матурлатыр өчен бик күп көттек. Дурия Вагизовна килде. Аңа бик зур рәхмәт. Ул менә шушыларны җыя барыбызны да. Җыя халыкны. Без аңа ярдәм итәбез. Әлеге аллеяга яктырту баганалары гына җитми дигән фикердә шәһәрдәшләр. Лилия Гатина, Константин Величко, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматы без иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Эш атнагыз күңелле булсын. Представляем стильные, комфортные и технологичные кроссоверы и внедорожники Хавейл. Автомобили в наличии с выгодой до 330 тысяч рублей. В салоне официального дилера Хавейл Герман Авто. Телефон в Челнах 20 40 40. Эффективное лечение воспалительных заболеваний у женщин. Прием ведет опытный врач-гинеколог. Урологический центр «Урамед». Запись по телефону 49 22 10.